Сәлем, барығызда күттігіз, сағындығыз, һәм шу іш кіші үшін біз яңадан қайтырға болдық. Менің есімім Гүзәл, һәм біз башлайбыз. Татарстан Республикасы күні оңайынан Ниагара шорлауығы Татарстан Республикасы әлемі түсеріне бұйалды. Бұл енді екінші ел рәттен шундый матур ғадат, һәм әлеге матур ғадатның инициаторлары Канада татарлары жәмғиятінен Марат һәм Әлиме Сәләхетдиновлар. Һәм шулай ук май айында Татарстанның 100 еллыгы оңайынан Дубайдағы билгеле Бурдж Халиф небоскребы Татарстан Республикасы әлемі төсләренә буялган инде. Әмма монсаның Татарстан хакимияте мөрәҗәгате белән эшләнелгән шундый матур бер күренеш иде. Шулай итеп безне менә барысы да котлыйлар. Татарстанлылар, төгәләргә казанлылар бушлай скейтборд ота ала. Моның өчен бары тик 50, иң кимендә 50 пластик шиша капкачын җыеп, Горкинск-Аметьевск урманында урнашкан Куб үзәгенә илтеп тапшырырга кирәк. Һәм 26 августтан 7 сентябрьгә, 6 сентябрьгә кадәр әлеге акция бара. Һәм җиңүчеләрне очраклы рәвештә 5 кешене сайлап алачаклар һәм аларга скейтборд бүләк итәчәкләр. Әмма скейтбордта гади түгел, ул эшкәртелгән, янәдән эшкәртелгән пластиктан җитештерелгән скейтборд. Менә шундый шәп бүләкләр. Безнең сурәтнең сыйфаты начар булуы өчен гафу итегез, чөнки безнең камера ватылды һәм без менә шулай телефон камерасына төшерәбез. Әмма алга таба без камераны рәтләрбез һәм хәзер без дәвам итәбез. Biz хәзер изоляциядан соңгы чорда яшибез, яңадан кабатланмас дип өметләнәм, пост-изоляция чорында. Һәм безгә барыбызда бу пандемия китергән шартларга яраклашырга туры килә. Һәм шул исәптән мәгариф системасына, белем бирү системасында мәктәпләрдә хәзер кыңгыраулар шылтырамаячак. Ни өчен? Чөнки коридорда бер үк вакытта бик күп укучы очрашмасын өчен төрле сыйныфларның, төрле төркемнәрнең дәресләрнең башлану һәм тәмамлану вакытын бераз гына күчерәчәкләр һәм мәсәлән, беренче сыйныф 8-дә башласа дәресен, икенче сыйныф 8:05 минутта башлый һәм алар тәнәфескә төрле вакытта чыгалар. Һәм коридорда укучылар очрашмый. Һәм сыйныфтан сыйныфка күчеп йөрмиләр, укытучылар күчеп йөри. Шул рәвешле коронавирус пандемиясын ниндидер вспышкалар булдырмау өчен тырышалар. 28 август көнне Чистайдан Казанга танышына кунакка килгәч, хатын-кыз подъездда үзенең 4 яшьлек улын планшетны яшереп куйганы өчен кыйный. Һәм аның әлеге кыйнавы подъездагы күзәтү камерасына эләгә. Хәзерге вакытта малай табиблар күзәтүендә хастаханәдә хатын-кыз үзенең гаибен таныган, аның инде моңарчы җинаяткә тартылганы булган. Һәм уйлап карагыз, бу камерага эләккән очрак кына, камерага эләкмәгәннәр әле тагын күпме шунда. 9 август көнне Беларуста президент сайлауларының нәтиҗәләренә риза булмаудан башланган митинглар бүгенге көнгә кадәр дәвам итә, инде 1 айга якын вакыт узды. Мондый митинглар халыкның, Беларусь халкының никадәр бердәм, хөр, азат икәнлеген күрсәтеп кенә калмый, аларның юмор хисе никадәр искиткеч яхшы икәнен дә күрсәтә. Моны аларның кулларына күтәреп йөргән плакатларыннан, лозунгларыннан, шундый инсталляциялардан аңларга була. Һәм шундый бер кызыклы әйбер, 16 август көнне халык каршында чыгыш ясый Лукашенко, һәм ул чыгыш ясап бетергәннән соң аны яклап килгән кешеләр за батьку дип кычкыралар. Һәм әлеге чара тәмамланганнан соң кемдер интернетта әлеге роликта халык шынлыкта за батьку дип түгел, собачку дип кычкыралар дип күз алдына китереп карыйк дип әйтә дә, һәм шуннан соң собачка әлеге митингларның шундый бер матур символына әйләнә. Һәм Хабаровскта да әле дә митинглар дәвам итә. Шулай ук митингларның яхшы нәтиҗәгә китерә алуына шәп мисал ул Башкортстан. Анда сода алу өчен Куштау шиханын җимерергә теләгәннәр иде, сода җитештерү заводы. Әмма халык өчен Куштау ул изге урыннар, шуңа күрә халык атналар буе каршы торды, үзенең фикерендә нык торды.
Һәм ахыр чиктә әлеге регион җитәкчесе халык каршысына чыгып, сезнең ризалыктан башка биредә бернинди эшләр дә башкарылмаячак дип белдерде. Менә бит бердәмлектә шундый яхшы нәтиҗәләргә дә ирешеп була икән һәм митинглар ул кадәр куркыныч әйбер түгел икән. Диетологлар шаурманы көннең кайсы вакытында ашау иң яхшысы икәне турында сөйләгәннәр. Кайчан дип уйлыйсыз? Көннең теләсә кайсы вакытында. Чөнки шаурмада аксымнар, майлар һәм барлык кирәкле матдәләр шундый җитәрлек шәп күләмдә, аны кайчан ашасаң да файдалы була. Әмма диетологлар фикеренчә, аны ниндидер тегендә монда алганчы, аеруча шаулда, аны үзең пешереп, әзерләп ашасаң яхшырак булачак. Чөнки төрле азык-төлек җитештерү урыннарында антисанитария булырга мөмкин һәм төрле авырулар килеп чыгарга мөмкин, сакланган Хытай саклар дигән, шуңа күрә үзегез әзерләп ашыйсыз шаурманы. Һәм безнең хәзер һава торышы. Сентябрь аенда һава торышы җылы булачак. Әбиләр чуагы булачак, хәтта 2 тапкыр. Шуның белән шул сезнең белән гүзәл иде. Күрешкәнче.